Күренекле шәхес, башкорт халкының юлбашчысы Әхмәт Зәки Вәлидидің ике туган гына һеңлеһе буларак, Роза Рәүф кызы Маннанова оның турында материалдар, экспонаттар ия, музейларга тапшыра. Әхмәт Зәки Вәлидидің Башкорт дәүләт университетында Көҙән авылында үткән юбилей сараларында катнаша. Ишембай, Салауат, Стәрлетамак калаларына, Гафури районына ул Әхмәт Зәки Вәлидигә арналган очрашуларга, конференцияларга күп йөри. Қарданып қайтқан открыткалар, фотолар белән бер альбомны үзе эшләгән, олатайым. Ары ней, ол музейда ул. 3-нче елгы, 2-нче елгы төрле Зәки агай алдырткандыр инде аларны. Шул брошюралар весь шул музейда, был музейда бар, гимназияла. Шуннан кире Зәки агайның бер китабы. Ул калын китап. Хәзер менә Коръәнне перевод эшләгән кеше Сөйәргулов бит ул. Шул гимназияла укытайын ул гарәп телен. Менә Зәки агайның китабы дип мин аңа индирдем. Ул классына. Һиңа бездән бүләк дип. Хәзер уларны каранулар, ул гарәп телендә төрлечә икән. Таныманы, ул укый алманы. Менә миңа ни удобно булды хәзер дип, мин моны укый алмыйм. Ул китапта гел пәйгамбәрләр турында, менә калынлык китап ул. Менә зурлык ул менә. Бер битенә бер нәмә төшмәгән аның. Бер yerinde, бер пысырак юк. Ул Зәки агайның китабы. Ул анда гел пәйгамбәрләр язылган ди. Шул олатайым, алар бит намаз укыйлар. Бәләкәйдән намаз укыганнар Зәки агай. Балалары исәнбикәләр, ниләр, настолько алар галимнәр әйбит. Алар кулларыннан дога төшмәй аларның. Зәки агайның улы Сүбидәйнең бүләкләре. Бу көмеш һавыттар булар. Мин уларга әйбер халганым юк. Ну әйтеләйин, шул көмеш һавытка һу халһаң, ул файдалы, уны эшәргә. Мин уны эшләгәнем юк. Менә тагын шул бәләкәй һавыт инде көмеш һавыт. Анан тагын ул алтын беләзек китергәйне. Тагын бик ялтырап торган мендәр ябуым ул. Или ул шәлме, мин аны белмәйм. Онан да беләзек белән икәнде кызыма ләләгә бирдем. Менә ул аларның истәлеге, Сүбидәйнең истәлеге. Исәнбикәне җибәргәне яулыктар. Бик матур яулыктар җибәргәне. Кешартыннан. Но үзләренә алар янына Сарапаның улы Камил генә баралды. Камил алардан йөреп кайткас, Роза апай, "Һинең биргән альбомың ди, мин аларның икенәле альбом эшләнем 100 еллыкта. Исәнбикәгә Сүбидәй гала. Бөтен туганнар, үлгән туганда, тире туганда, яңа туганнарла, тутыш асларла язып әзерләнем." Как раз Сүбидәйнең туган көне булган икән. Университетның ректоры Роза апай бүген дә Сүбидәйнең туган көне. Нәмә бүләк итәргә? Бәй, әлеге альбомны бүләк итәм. Альбомны хәзер сардылар. Мәйтәм туганнарымны бүләк итәм, мәйтәм Сүбидәй мен һиңә. Исәнбикә. Икәнәле ике альбом бирдем инде. Исәнбикәләрнең әсәрләре һикән нисәштә. Һикән алдырамы, һикән һидәме, не үлде. Иң беренче 100 еллык гимназия булды университетта. Хәзер университетта алда утыра теге минең Гавайрәтне Гафифа белән бер галим хатын. Менә әйтә алмыйм инде, ул әллә галим. Шуннан һинең араннан да бер кеше өйлән дигән. Хәзер ике кеше алдан басты, мин аның Гафифаның кызы икән дип белдем. Шуннан ул Гафифа әйткәнендә һөйләһә, бер Роза һөйләй ала, башка кеше һөйләй алмый. Хәзер булар басып мине күрһәтә икән, мин артарак утырам. Хәзер әлеге Зәки записка язганнар алар. Безнең араннан да бер кеше һөйләһен дип. Хәзер бит галимнәр һөйләй бит инде 100 еллыкта университетта. Шуннан кире ул кешенең тегеннән язалар икән. Ул кешенең бер ни бармы? Звание һәм нәмәкәй. Менә мин һөйләй торган кешенең. Ул булмаһа ярамый микән ни? Туганы булгас менә һөйләргә бармы? Булар яза икән. Ул Башкортстанның аткадан укытучысы ул. Без тегеннән язалар икән тагын президиумнан без аңа иң азактан үз бирәбез. Һөйләнем бит инде. Хәзер урыныма киләм. Берәү бармагымны китә, икенче кулымны китә, берәү күлмәгемне китә, берәү чәчемне китә. Тарихка кирип калдым. Емешле һәм намаслы хезмәте өчен Роза Рәүф кызы Маннанова Башкортстан АССРның атканланган укытучысы исеменә лаек. Уга бихисап күп мактау кагызлары, РСФСРның халык мәгарифе алдынгы билдәһе бирелә. Ишемне шул тикен яраттым, әллә китеп барып укытырым мин рәхәтләнеп. Мин бер вакытта класста балалардан зарланмадым. Шул тиклем. 7 ел укыттым башлангыч класста. Әле мин Бозайда укыткан вакытта минем дурлык балалар бар иде, ул 39 елларда. Хәзер бер класска индем. Нене Отчитар дигән авылга ибәрделәр мине. 15 яшьтәгенәмен. Шуннан ике курс үткәсе башландым мин. 7 килеп алды. Районның Бозай районының прокуроры ул. Шуннан кире хәзер
Tülevlu kusukta niitä steriliatаған. Мен 7 классы bitken sekil Tatar Mektebi'nde okulun bitinde başka sabır harfsiyle bilmeyim evet. Hadi pirişil steriliye geldim. Şul bize yazan eseyim beni şu 14 yaşlık balarına nemege ninde maşinaga oturtup bibergendir bana men elle hatta yellegendir indi ul bakır. Aksamday bak bitti bir demek. Sterilege bir tanışlarının adresin birde Sakova Ivan Seyitli diyen bir oramda yerge henge bitken gene yurtayı ol men barıp izlep tapkanda. Men baranda ular bilmen berengi bilmen aşağı oturalari. Hatta şol berengi bilmen isime düşe bana elle ağzında şu berengi bilmen kok billahi. Eşeyimden katın okular üzeri yılaylar bular men bilmen aşağıyım. Şurak mı kadar? Şulardan yürüp bir şilişiğe izan birem. Nubit hamile sana bilmeyim. Koyda tıkarığa. Öyle diktant piken ol. Nemelerinde kursumda oturan kızdan kuşuram men. Otayım da başka, eseyim de başka. Nu közön olan tipikey. Yanuruz, közön, ermit. Siz biz. Matmala. Bir şilişiğe izamına bir emetkeynim. Beni 14 yaşta. Bey hem bit 15'te tugul kile yılga kilerindiler. Ya Xuday qadrin işlerge. Kisemden işetin naqsa bulgandır. Özüm ilayım bir magazinga kirdim yol boyunda. Kirdim şol qana aqsama men pişini alıp asap turam. Tege direktor Alsınbay degen ağayı kelip kirdi şol magazinga. Alıp kurganim işi kısqırıp yalay başladım men. Ağay alığız indi dep yalayım. Qarap durdu. Yarar barırım dedi olmaya evet uğra. Yellen ahirinde. Şuran ki kış günü bir eseyim Allah'a vatta turalar kader. Ol Allah'a vat yok salavat yolunda ol. An kader iyile bir demele vanda. Dur oğlunu milyoner kalkuzu yol zamanında. Şuran ki kader ne eseyim avru ne nişet direkte zanırap koytalar gerek bulandır. Hadi şu an inirge gerek. İşik tümünde açasım elle köpme. Şuran ki ne diyene? İndim indi. Başım düveni gelmendir indi. Beni eseyimle kavurup bitken abi koytup güleyim eletim. Bilmeye. Ettim bitmeyin yahin beleketi beytip. Bana men eseyim nisel kuryanım yok ilamayım di. Ayin ilaptıran yarar. Bar kayt koğulunu basıp kildiğini bilmeye. Şul alsın bayfağayga men en birinci buruslu tege bizi taratmagan Buray milisiyana. Ben onu yaşa yazdım onlarga. Ulgense rahmetini bildireyim deyip. Şundan hon hazır bana şu alsın bayfağayga. Anan üçüncü bana şu yiznem. Meni ol hazır mitrikalarımda birim elimde yok. Ol mene mitrika yazdırkan ol prekarul asan tili uterir. Milisiyadan. Buzayaz rayonuna güzel oğlu deyip. Makar rayonuna uğruna. Buzayaz rayonuna güzel oğlu. Şundan beni okutura uğraştırdı yiznem. Үзенең тормыш иптәше Бөек Ватан һугышы ветераны Нәҗип Абдулхай улы Маннанов менән улар 60 елдан ашу бергә гомер итә. Бер кыз тәрбияләп үстерә. Ләлә Нәҗип кызы ата-әсәһенең юлын тотып педагог һөнәрен хайлай. Хәзер ана шул нәмә белән булһала, бер нәмә белән булашам. Менә иптәшем үс ял авырына, инсульт белән. Мин кашык югансы үләлә куя. İş gitmeli, nasar ağrı iken ol. Hazır ben anlaşmayı anın turunda yazam. Tratoğa olur makale yazam bir bit ettirip, meydem etkes eteyim indi. Yine turunda meydem makale yazayım dedim. Hazır ben ne hesabı tarafını bilmeyeceğim de oraya da oturganına. Şuran kere makale yazayım yine turunda dedim. Hazır günde yazmayı diyeceğim. Burman halim bitip parayındı. Meydem ağayı ülges gerek mi meydem ol bana. Alimin anın burası halim ne bir türlü İngilizce bir kere üstün gerek yazayım dedim. Yarar razapa. Bana bugün elinde satayım alıp taşlayıp da şunun uğruna yazalım. Hazır üzeri Necip Kadir gezi kildi, onu ulu yatlap etti. Koydan böyle bitten hepinin turmuştu. Demeden benim bütün yüyüğünü böyle hem deyim. Şöyle üzeri elde yazıp ülgürdük diler. Metem ülgürdük edeyinde günde ide turgaz. Ol stapir bulgan. Hani yibergenler bir grupanı avulda nemisler yok mu iken deyip. Bar halar avul tulu nemis. Bir kişini yibergen bul haber iterge. Ol kişi tirik kalgan nemislerge kırrı bitken, bular da kırrı bitken. Üzümüzün ölüklerini yıkan vakitte benim tiri ekeni bilgenler. Benim kuzine puli kirgen. Şundan, olsun ölü bitken indi. Şundan, öyle kayda yiberip, şu bir küzülerce biz koytarmaganlar. Onlar at karavlaganlar, haldatlar atın. Hoş bitip, noyabr'dagina qaytdi. Türkiye'de tuğanları bitinde doktor derecesine barıp etkender. Benim alim тоже doktor derecesine barıp eterin diye uylayım ben.
Әгәр дә мөмкинчелек булһа. Минем дә шул бәләкәйдән шулай математика фәненә гашык булып, шул әтиемдән дә бирелгәндер инде. Математикага гашык булып, шул математика, физика фәннәрен һайлап, шул юлдан киттем инде шул укытучыларын һайлап. 15 ел мәктәптә укытып. Бишенчеләме артикка бардың? 23 ел мәгариф бүлегендә, Ишембай калаһы районы мәгариф бүлегендә металлист булып эшләдем. Башка шул һеңдерелгән инде халык дошманы дип ул вакытта. Минем хәтеремдә әнием мәктәптән кай вакытта менә ялап кайта торгайны. Бездә бар инде шундай ярак иптәшләр коллективта. Менә һинең бабаең Төркияле сухари киптер, тукка туттыр, һинең дә бабаең янына хөргөнгә ебәрәбез дигән кешеләр бар иде. Ул ялап кайта торгайны, кайсакта больницада айта торгайны авырып, шундай сорактар булды. Шул Валидовчина дигән һүз яңгырап тора торган инде. Менә мин өйдә шуны ишетә торгайным. Этколда колхоз председателе бар Исмагыйль агай Шарипов дигән бик акыллы кеше инде. Бер әнием елап уга барган хәтеремдә нишәргә инде миңа тибинде. Шуннан ул агай шул хәбәр алдан күрә белү сән булган инде ул. Кояшты бәйле менен каплап булмай. Ялама юкка дигән. Ул парторг табылды. Бер өскә сыгасак дигән. Менә шул заманда ул күрә белгән шуны. Миңа заслуженный бирергә булгас, ана шул бәндә обкомга язган Зәки Вәлидин туганын заслуженный итәләр дип. Шул заслуженныйда килеп тикшереп, тегене тетеп, теге бәндәне эттән алып беткән хал бахыр кайна. Колхозларның бер ниндәй совещаниеһендә алдым мин аны, колхозникларның. Хәтта шул укытучылар конференциясында алмарым шуны, шуның аркасында. Рәсәйнең аткаланган укытучысын билегә дип килгәннәр, әнием үзе каршы төшкән белеп калып, бер үк хәлсәгәрә күрмәгәр, минем һаулыгым кайдырлырак дип. Зәки Вәлидин балалар килә бит инде, Исәнбикә, Собида килә. Уларны үзебезнең өйгә беренче килгәннәрендә кунак иттек. Шуннан икенче килгәннәрендә менә әниемнең өендә монда кунак иттек, туганнарны сакырып, бергәләшеп, йылышып, безнең Ишембайда туганнар күп бит инде. Башкорт гимназиясына киләләр бит инде гадәттә. Обязательно без барабыз инде сорашылганда. Әниемде менә мине менә кырдан күрү менән уже килеп кусаклайлар инде. Уже танып, белеп Косакла инде ул. Нишәтергә белмәй ул Собидәй бәйсәм микән. Нишәтергә белмәйләр. Ну, бүтән туганнарында танып бит алмайлар. Безнең әлеге шул Уфадан килгән кешеләр бик ней. Хоть 5 минутка гына туганнарның йортында бездә күмәк йөртәләр дә булыр иде. Кайда кемнең торганын. Роза Рәүф кызы Маннанова дәүрләр алмашынган катмарлы осыр балаһы. Бер заманнан икенче заманга күскәндә яшәне. Ата-бабаларының рухына тугрылык, мөхәббәт аркаһында гына еңеп сыкты ул буын. Зәки Вәлиди укулары ел һайын менә Башкорт гимназиясына үткәрә. Елда үткәрә. Ел һайын әниемне сакыралар, быел да сакырдылар. Менә үткән ел бит инде зур итеп республика күләмендә итеп үткәрделәр Левариста. Bütün район балаларын китерәләр, укытучыларны китерәләр. Анда обязательно әнием сыгыш яһай инде һәр вакытта. Хәзер безнең инспекторыбыз мулла булып йөри бит. Хәзер бер җирдә ул Коръән укый. Эй, мен әйтәм, Әхмәт, педсоветларга барып, мен әйтәм, дәресләргә кереп, замечаниелар ясап, педсоветта укучыларны тиргә утыргансы, ошо нәмәләрне әйтәм, безгә өйрәтәгез. Без әйтәм, әле генә хәзер әйтим. Ул хәзер мулла булып йөри. Хәзер башым бүтән укытучылар мулла. Шулай, касандыр Алла юкты өйрәткән бит. Хәзер алар бар да мулла. Чөнки ул анат кәсепкә акча килә. Бер туктабыз. Туксай азгап кайта. Бер әйтә икән. Без хәзер пенсияны күп алганын белмәйбез. Магазинның ишеген каян асылганын белмәйбез икән. Чөнки алып кайталар күп итеп. Шуның белән табак туйдыралар. Аларга сиратка торалар, уларны сакырып. Менә шулай. Безнең очрашулардан һуң күп тә үтмәй, Роза Рәүф кызы Маннанова якты дөньядан үтте. 90 яше тулуга бернисә генә ай калгайны. Уның көчле рухы, корыс ихтияры, сәскәләй назлы күңеле һәм анда якыннары белән. Ишембай калаһының Зәки Вәлиди туган исемендәге 2нче республика Башкорт гимназия интернатында уның хәтер кисәләре бик йылы үтте. Вәлидинең нәселеннән булган шәҗәрәне, Сарапаның балаларына, Зәки апайның балаларына, атайымның бер туган һөнәкәшләре алар, башка туганнарына улы кагазларга эшләп, шәҗәрәне эшләп бирдем. Гимназиягә шәҗәрә эшләдем. Бик зур кагызга фотоларның башын куеп, һәр бер туганның фотоһының башын куеп, ул минең шәҗәрәне
Ул аларның визитный карточкаһы булып һаналды. 100 еллыгын үткәргәндә без уның бер туганнарының балалары 24 идек. 24. Әле уның бер туганнарының балалары 8 бертек калдык. Аларның арасыннан иң олыгы мин әлеге көндә. Иң олыгы мин. Тагын бер не бар, Барай әйтергән атайымның Зәки агайның Барай агайның минем атайым, аннан Хаягайым, аннан Сәрапа, аннан Зәки апай. Ана шул Барай агайның кызы минем бер айга гына бәләкәйдер, Гафифә исемле. Калганнары әле туганларының шу калган 8дән көнне юкка чыгып тору үстенделәр. Менә 8 бертек кеше калдык. Ишембай калаһының икенче Башкорт Республика гимназия интернатына Әхмәт Зәки Вәлиди исеме бирелә. Бұл уку йорты өчен Роза Рәүф кызы Маннанова иң хөрмәтле кешеләрнең береһе. Хәбәр бирдене Тамара белән бик дусыйк. 4 ел бергә укыдык. Ул Ленинградка китте балетныйга, без киттек Борайга. Безгә кайда торайнык иң элек Тукай урамыннан. Тукай урамындагы элек аны Ямаш мәктәбе диләрне. Ана шуннан безгә кайда торайнык. Безгә атайым искереп куйны ул би. Арзаклы замандашыбыз, олы шәхес Роза Рәүф кызы Маннанова менән очрашуларда без башкорт халкын яшәткән рух көченә шаһит булдык. Ул утырыла тизгенә язып тақыя. Ни карада язып бетәген ул гыламәтләрне, ни карада. Анысы бая әйтмәшкә илһам кирәк. Ничек утырдым, бетте, мен тормайым. Ялып etмәйс торып. Мана бит яшьлек хәтәр кызык. Менә ялган, Роза апа. Мөхәббәт турында язган бит. Менә монда яшьлектә бик батыр мәкаләләрем. Кай вакытны уйым испешканда укып, буларны ничек ялып еттем икән дип уйлыйм. Мен Пушкинның хатынының хүрәтен шигырьләрдә торган бәләкәй вакыттан. Әле менә яңарак сыкта российский газетта. Менә алып ябыштырып куйдым. Мен шушы шул тиклем ярата идем. Шуның хүрәтен шул тиклем карамайын эшләй торгайным. Вәлидидің тууына 100 ел тулган елдан башлап, Роза Рәүф кызы уның тугандарын барлап тарихи материалдар туплай, галимгә арналган китапты сыгаруда актив катнаша. Менә бу Зәки агай турында булган мәкаләләрне, аларны бик күчермәһен эшләтәм. Күчермәһен эшләтәм дә, хәзер менә 7 мәктәптән киләләр. Өченнән, башка районнардан, шуларның һәрберенә менә шундай папка хатып алам. Беләм инелек ничә кеше килгән инде каладан. Папка хатып алам. Әлеге материалларны виз төшертәм. Шуларның эченә тутырам. Oyunlar miye kalamı deyip sahneler kötü otururlar. Korkmakın meydan barıgız kalaşlarını men anı. Trata gazetinin fotoğrafı. Barganda hüyleydik. Bolaytıp da buşka işlep, buşka tarata tıran kişiyle birisi mertebe kuvvet demeyteyken. Necip ağayın ayta тұрғанды. Roza, hinin pensiyen buydu. Osuna menergagine kitetip. Meydan faydağı bulha kite versin. Men bu işe yarıştım. Mında kilgeskine, bu vakti gazetlerge bit. Әтейлей, мәктәптә заказ килә миннән Башкортстан укытучысына заявка килә. Розапа фәлән темага. Кая пословицы, кайда Гөлмәлә шуның төрле шундый мәкалә хезмәт дәресләре турында, бәләкәй балалар тәрбияләү турында, алардан бер ай һайын миңа заявка килә. Мин аларга язып бирәм. Мин укыткан вакытта гел Башкортстан укытучысына яздым. Менә хәзер укытып беткәч, Башкортстан кызына яза башладым. Роза Рәүф кызы Маннанова халык арасында мәдәни агарту эшендә ифрат аудым эшләй. Авылда хатын-кызлар советы рәисе була, мәктәптә профсоюз оешмаһы рәисе, берничә мәртәбә Эткол авылының совет депутаты, башкарма комитет агзаһы, Кызыл Урал колхозының агитаторы, местком рәисе була. 1963 елда мәгариф эшмәкәрләренең 14нче Башкортстан өлкә профсоюз конференциясында катнаша. РСФСР югары уку йортлары һәм фәнни учрежденияларының профсоюз хезмәткәрләренең 6нчы республика конференциясының делегаты була. Әбие беләгез хөрмәтләр. Тротога язда башладым бер заман. Роза апа, һинең мәкаләләреңне укусын гына язабыз бит тротога. Нишләп язмаһың? Менә һәнәктә ул ничә төрле урында язган минең мәкаләләремне, көчле мәкаләләр икән язган. Без алардан Роза апанан аерылмабыз, бугайын да аерылмабыз. Менә гел шундай ниләр аларның язган әйберләре. Бунда гәзитләр аталар. Сиратка торалар икән.
Хәзер мине укучыларым, менә бая килгән укучыларым үткәрәләр ничә еллыктыр бер кафелә. Хәзер мин заказ биреп куйдым. Мен әйтәм, мин ошо бакалниләрне, ул бит 2 номер. Пожалуйста, мен әйтәм, әзерләгез әле. Ул газетта хурамаган кеше юк ди. Ул нәләмә бар ул ди. Анда мен әйтәм, тугангай мин бар. Шуңа кире, әвәләт неге почтага бардык. Нәҗип кіріп кетті почтаға, бір здоровый иргей итен әштелер кіріп кетті. Мен танымадым мен аны. Шынан ол сықты. Туғаным мен айтам, итен әштің де бітер, мен танымаймын баса. Хинди Розапа мы дей. Мен айтам, Розапа. Мен де айтам, мәқалелеріңнен танайым дей. Қойты беткен сөкілдік Нәҗиплердің мәқаледа бет менің башым жоқ. Роза Рәүф кызына 1972 елда Башкортстан Республикасының персональ пенсияһы бирелә. Хаклы ялга киткәч тә ул тормыш исендә кайнап яшәй. Кул эшләре менән шөгыльләнә, шигырьләр яза. Матбугат битендә 100гә якын мәкаләһе дөнья күрә. Яшьлек, Башкортстан гәзитләре һәм башка басмаларның лауреаты еңүчесе була. Яшел мезуттарга картлыгын шулай була. Кешеләрнең аталарын карамайынсы узатуларын төрле йөргә. Балаларын карамайынсы бисей балалардан да хур итеп ташлап китүләрен. Мин гел тормыш турында яздым. Гел тормыш турында. Үзебезнең укытучылар бахырларның 5-6 бала булды. Дитсат дигән нәмә юк. Өйләр авылның усында әллә кайда. Ул балаларны кайтып барган кеше юк. Итәкләренә бәйләп китәләр урындыкка. Алар балаларын кайтуларына бөтен букларына буялып бетәләр ди. Аларны ерләп елай торгайным. Менә тора. Менә кайда булган герой әсәләр әллә кызларыбыз бүгенге бурыстарын бүлмәй үсәләр. Аны Башкортстан кызында чыкты, Таратау гәзитендә дә чыкты бул. Матур бакалә. Eskitmeli. Her bir okutuşunun balaların nичек тәрбияләгәнен, аларның бергенә балалар белемне калманы, һәр беренеке югары белемле шул үзләренең униләрен сөйләп үскән балалар. Һәр бере югары белемле, һәр бере. Роза Рәүф кызы Маннанова Әхмәтзәки Вәлидиевнең бер туган кустыһының кызы. Ошо катмарлы һәм авыр язмышка дуслары булган олы гаиләнең бер вәкиле. Менә бу калын мәкалә аның тормышы бunda. Кунакка йөрергә яратмаган ул, гел просто гына киенгән ул, ашы кунакка йөрергә бик яратмаган ди. Ну, Башкортстаннан килгән кешеләрнең кем генә булмаһын ул. Шул тиклем каршы алган уларны. Хатırına өйрәткән Башкортстанның азыкларын пешерергә. Ул теге андагы балу тау белән тагын нәмә китегән тауга йөргән, саңгы шуган, туганнарының атаганын белгәс ул. Курай уйнавында ташлаган, ярлавында ташлаган, исән бик әйтә торгайны. Төннәр буе нидә укырып илай торгайны. Төннәр буена җилләп атылган, хая атылган, атайым 42 яшьтә, теге 35 яшьтә, ата 2 яшьтә. Минем әсәем ата Хода булгансын 62 яшьтә. Әсәемнең ата бахыр 13-нче бала. Уны 12 үлеп беткән. Шул бер бала калган булган. Хәтер уйлап торһаң менә, мориза. Ул бит исен кайткан ул. Чөнки 62 елны агаһы истәрлеле КГБ начальнигы булган кеше унисе укытты да. Розапа, яки валиди кайткан бит. Тау башына менгән бит, йөренә үпкән бит. Әлеме тупракларын алган бит. Һең барыгызга күргән бит ди. Белмәсәм ул безне күргән атпайлармы дидем. Мин улакта ышанмадым. Һең күргән бит ди. Ярар. Әбелән Нәфисә апай турында. Ул бит менә үзе үлгән ди. Менә Нәфисә турында. Менә шул весь буталсык. Бу менә Сибирдән җибәрелгән фото. Нәфисә апай дип. Атайымның теге әле 40 альбомда Нәфисә апайның фотосы менә шундай фотойы. Һеңлеге киткән аның урынына Сибиргә Сәлисә бит. Сәлисәнең исеме белән Нәфисә апай менә үздә калган. Менә шулай языла. Ара хәзер теге икелеккә баргач тагын әле 7 балалары туган. Әле милициягә. Ул милициялеген ташлаган, чөнки бу Зәки хатыны. Ана инде булмаган Зәки хатыны икәнен. Менә шулай. Хәтер кызы язган ул бенде. Булар вис Зәки кайтырында. Менә шушы әгәр дә аны инде әле бер кичәгә нәкләлек әйттем. Бик тә кәрәкмә һезгә. Берәр төрле бер мәктәпнең музейына мәйтә может бит бирергә. Только ташларга ярамай.
Ташларға ярамай. Бұл бек не итеп йыган әйбер минең. Гел бұл Зәки ағай турында. Гел Зәки ағай турында. Мен бит Зәки ағай турында менің әсәйімдә күрмәгән аны. Biz onun kim ekenini de bilmedik, onday kişi var ekenini de bilmedik. Atayımla alıp itkeskine bildik, onday kişi var ekenini. Şu an eken biliyor yok. Buna 100 yıllıktan o. 100 yıllık. Kup kitaplarını aldım ben onun. Sonra kayber kitaplarını ben onun mektepinin uydum okutkan başka türlü okutusularına böyle gittim ben onlarına. Gazim Şafikov beni izleyken. Ben fotoğraflar vardım. Hadi yazmanı dedi. Emir, tilkili bit, bunda hazine atay. Yarar, hazine. Hazır men bek көп fotoğraf vardım, bizim şu fotoğraflar bana. Bu elgideki atayım kızıllar yakında yürügen ben. Lenin babayını fin kıldığında korşalganlar. Bana benim atayım haldatlardan, bana başka prosel halktan, hizmetkarlardan. Bu Maryak тоже başkırtlardan bulan. Onun ruhunun ныклыгына, акыл һәм зиһененең киңлегенә, күңеленең югары ысышына һокланмай мөмкин түгел. Юлында осраган һәр кемгә илаһи яшәү дәрте, сәм, гам таратып яшәгән ил инәһе ине Роза Рәүф кызы Маннанова.